Рад вас приветствовать на 11-м Казанском международном фестивале мусульманского кино. Сегодня в рамках нашего образовательного форума «Время кино» начинается программа о разном. И откроет ее наш талантливый соотечественник, оператор, клипмейкер и режиссер фильма «Булганбар» Азат Садыков. Немного о фильме. Задумался как ради опыта попытать свои навыки, знания в области кинематографа, но в итоге это выросло, как сказать, такой большой проект, для нас большой, в котором участвовали съемочная группа, состояла из 15 человек, актерский состав тоже профессионалы. Для нас это был большой опыт. Сегодня у нас премьера, волнуемся. Эй, бабай, саташма. Сугышта булган бар, яшәгән бар. Үзем дә белән начар икән. Бірінші премьера, бірінші шундай зур фильм біздің. Фильм башта ойланған еді өзімізге опыт үшін жеңілше шундай проект боларақ, ләкин ойлай тұрғаш, фантазия қойный башлагаш, ол шундай зур проектқа өсті. 15-тен артық съемочный группа кішісі, актерлар, профессионаллар, композитор айырым. Бұл біздің үшін бик мөһим проект болды. Дұрысын әйткәндә, бик ауыр. Достым әйтмешли, кино төшерү ыштан төшерү түгел ул, авыр нәрсә. Шуңа әйтәсе килә, беренчедән авырлык ул шуңа хәтле кешене, 30 тирәсе кешене, әле бу безнең кинематограф өлкәсеннән алсак, бу бик кичкенә, уровень дегенде. Ләкин шулай да бик авыр, шуңа хәтле кешене бер вакытта, бер урында җыю. Икенчедән инде финанс яктан шулай ук бөтен нәрсәне истә тоту, продюсерлык ягыннан шулай ук авыр. Һәм инде мен әйткәнчә, продюсер һәм режиссер бер кеше булгач, ул бик авыр. Шуңа күрә инде төшерү төркеменә күбрәк кеше җыярга тырыштык. Һәрбер кеше үз эшен эшләсен өчен, һәм аларга бик зур рәхмәтлемен, чөнки алар булмаса без бу фильмны эшләп чыгара алмас идек. Минемчә, бу ниндидер яңалык татар кинематографы өчен. Бәлки ялгышамдыр.